Сәлем, дусларым. Мин күршем, дустым Миркәйне урамга чакырдым. Миркәй, бүген урамда бигрәк матур. Әйе шул. Мырк-мырк. Миркәй, әйдә, көч сынашып алыйк әле. Кайсыбыз көчлерәк икән? Biz хәзер турниктан тартылачакбыз. Миркәй, әйдә, син башла. 1, 2, 3, 4. Ого! Хәзер мин. 1, 2, 3. Тагы. Тагы көчем бетте. Булмады бу. Миркәйне уздыра алмадым. Икенче юлы җиңермен әле. Өскә кадәр кем иң беренче булып менеп җитә, шул җиңүче була. Монда иң мөһиме баудан шуып төшеп китмәскә. Әз генә калды. Ура! Менеп җиттем. Син нәрсә калдың анда? Хәлем бетте. Мырк-мырк. Иртән ботка ашамадың әллә? Дусларым, кайсыбыз көчлерәк булды соң? Минме? Әллә Миркәйме? Ой, игә кайтыйк инде, туңдыра да башлады.